Сәлам дуслар, тиздән гашыклар көне. Һәм инде бу көн уңаеннан безнең театрыбыз Камал театрында гашык булыгыз дип исемләнгән уникаль акция игълан итә. Бәйгедә катнашыр өчен 1 һәм 13 февральгә кадәр безнең театрыбызга килеп, яраткан кешегез белән фотога төшәргә һәм инде әлеге фотоны Instagram шелтәрләренә элеп куярга кирәк. Мәхәббәтле театр хэштегы астында. Акциябызның башка шартларын сез Камал театры аккаунтына кирип, укый, карый аласыз. Җиңүчеләребезгә без бүләкләр әзерләдек. Ул Мәхәббәт FM санаулы кичләр, Сүнгән йолдызлар, Миркәй белән Айсылу спектакльләренә 2 кешелек чакыру билеты бүләк итәчәкбез. Ә инде беренче катнашкан кешеләребезнең видео язмаларын сез сулга таба сыпырып карый аласыз. Ә инде шәхсән үземнән мин сезгә бары тик мәхәббәтле тормыш теләп калам. Килегез, күрегез, безнең белән булыгыз. Яратам сезне.